Зур Чиркли авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Ягудина Зухра Абдулкадир кызы 26 сентябрьдә үзенең 80 яшьлек олы юбилеен билгеләп үткән. Шушы матур гомер тантанасы белән ихластан аны Евлашева бистәсеннән Расимә, Зур Чирклидан Ринат һәм Халимә гаиләсе белән котлап, иң җылы теләкләрен ирештерәләр. Безнең кадерле, яраткан Зухра апабыз 1940 елның 26 сентябрендә дөньяга аваз сала. Билгеле булганча, 1 елдан соң сугыш башлана. Ачлык, ялангачлык күрү бу якыныбызга, бар ватандашларыбыз белән бергә татырга туры килә. Олыгаеп җиткәч, ул үзенең тормыш иптәшен Идрис абыебызны очратып, гаилә кора һәм авылыбызның нәкъ үзәгендә татулыкта 55 елдан артык гомер кичерәләр. Мәхәббәттә ике ул, бер кыз үстерәләр. Сынау буларак Хак Тәгалә аларга уллары Мусаны җибәрә. Аны да бер ах чыгармыйча, авыру балаларын үстерәләр. Хәзер инде Мусага да 51 яшь. Гомере буе ул минем иң татлы балам дип әйтә иде апабыз. Мунчасын кертеп, ашатып эчереп, гомердә кимхур итмичә, кешедән рәнҗеттермичә тәрбияләде аны. Зөһрә апабыз безнең авылыбызның күрке. Һәрбер кешегә ярдәм итә. Аның ачык күңеле яшьләр белән дә, картлар белән дә уртак тел таба. Дөньяда шундый авырлыклар күрсә дә, бик җырларга, биергә ярата, һәрбер мәҗлесләрне алып бара. Һәрбер концерт килгәч, артистлар янына сәхнәгә менеп, җырлап биеп күңел күтәрә. Гел елмаеп балкып тора. Яратып башкарган җырларының берсе кулымдагы йөзегемнең исемнәре Зухра, әйткән сүзем җан күдерә, матурлыгым сүдерә дип җырлана. Бәлки үзе турындадыр бу җыр. Кадерлебез, сине ихлас күңелебездән бу бәхетле көнең, 80 яшь тулган көнең белән тәбрик итәбез. Син һәрвакыт яхшы күңелле, сабыр, кешелекле, олы җанлы, ягымлы туганыбыз. Без сине ихлас күңелебездән ихтирам итәбез һәм яратабыз. Алдагы тормышның кайгы хәсрәтсез үтсен. Сәламәт бул, матур гомер ит. Балаларыңның, оныкларыңның игелеген күреп, һәр вакыт шулай изге, сабыр, шат күңелле булып озак яшә. Киләчәк көннәреңдә дә бүгенге кебек бисмилла дип уян. Һәр вакыт шундый милаим һәм михрибанлы булып кал. Күзләрең яшьләнмәсен, йөрәгең ташуланмасын, кайгы хәсрәткә бирешми. Һаман шулай көчле рухлы, ярдәмчел һәм изге күңелле булып яшә. Без сине бик яратабыз. Күңел күгең һәр чак аяз булсын, шитләп үтсен сагыш, борчулар. Ныклы сәламәтлек юлдаш булсын. Аннан кадерлерәк нәрсә бар? Туган көнең, юбилеең белән чын күңелдән сине котлыйбыз. Сәламәтлек, шатлык, куанычлар, күңел тынычлыгы телибез. Юлларыңа ак бәхетләр яусын, шатлык балкып торсын йөзеңдә. Кайгы хәсрәт баш очыңнан уссын. Шул теләкләр бездән үзеңә. Хөрмәтле Зухра Абдулкадировна, олы юбилеегыз мөбарәк булсын. Алда да шулай саулыкка төренеп гомер кичерегез. Бу җыр бары сезнең өчен яңгырый. Яшәп булмый ялыгыз гына, кирәк безгә якынна. Күңелләрнең түреләреннән үтмәсенләр салкыннар. Туган өчен кирәк, без бер бөтен булыйк димәк. Күңелләрнең түреләреннән чыга бит ул шул теләк. Dünyanın günleri türlü, var şadlığı kaygısı. Dilmesin bəgiri bizini, yuğaltılar
бит көчле, иңнегә куйганда. Матур уйлары белән яшә, күңел җырлап торганда. Туганым туган өчен кирәк, без бер-бөтен булыйк димәк. Күңелләрнең төрләреннән чыга бит ул шул теләк. Туганым туган өчен кирәк, без бер-бөтен булыйк димәк. Күңелләрнең төрләреннән чыга бит ул шул теләк. Туганым туган өчен кирәк, без бер-бөтен булыйк димәк. Күңелләрнең төрләреннән чыга бит ул шул теләк. Күңелләрнең төрләреннән чыга бит ул шул теләк.